Сәлем дуслар, сіз Шаян ТВ телеканалында түйме тапшыруын қарайсыз. Мен Рузәл Әхмәдиев, һәм біз әлеге тапшыруда бірде бейлі булмаған вақиғалар һәм фактлар арасында логик элемтәләр урнаштырып, музыкаль сорауларга җавап эзләячәкбез. Инде тапшыруыбызда җиңү өчен яхшы кайф, музыкаль эрудиция һәм түймәгә тиз басу кирәк. Бүген бездә кунакта Габдулла Кариев исемендәге Казан яшь тамашачы театры актерлары. Әйдәгез алар белән танышабыз. Беренче командада Алсина Закирова, икенче командада Эльвира Жаббарова. Эльвира әле актриса гына түгел, ул әле режиссер ярдәмчесе дә. Инде бүген аларга ярдәмгә киләчәк Шаян ТВ йолдызлары сәйләннең җиңүчеләре искиткеч талантлы балалар дип әйтергә дә инде хәзер авыррак, алар үзебездә узып баралар. Алсинәгә ярдәмгә киләчәк Амелия Феофанова. Сәлам. Инде Эльвира сезгә ярдәм итәчәк менә бу красавчик җигет Карим Галиев. Шәп. Бэтменның бірінші өлешін қараған еді. Демек, достар, менә шундай театраллар жиылған. Тапшыру булачак, һәм инде арагызда театрны яратучылар, сөючеләр бик күптер. Безнең белән булыгыз, һәм без беренче турдан башлыйбыз. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер безнең командалар экрандагы рәсемнәргә карап, нинди җырсың әле бу дигән сорауга төймәгә басып җавап бирергә тиеш булалар. Инде дөрес җавап биргән очракта без аларга һич тә кызганмыйча йөрәгебездән үзеп 1 балл бирәчәкбез. Инде җәмәгать, әйдәгез, әзер булсагыз, җырны рәсемгә карап белергә тырышыйк әле. Нинди җырны без сезгә бирдек, нинди җырны яшердек микән? Игътибар экранга. Өзеле. Мында төймәгә басып җавап бирә башласагыз, фикерли башласагыз, уңайлырак. Үзәкизгеш сандугач, үзәкләрнезе. Әйдәгез, сез бит инде басып куйдыгыз. Сандугач, китмә, сандугач. Бу китмә. Китмә. Түгелме? Тагын. Нинди вариантлар? Сандугач. Тез сандугач ул, тез ата. Тез ата, сандугач тез ата. Ике сандугач, мәхәббәт трин булырсың. Ике сандугач. Ике сандугач. Изеле. Соңгы рәсем нәрсә инде? Өзелмә. Өздермә сандугач. Өзмәле сандугач. Әйдә сандугач, син теләгемне, син генә уңайлысың минем яшь йөрәгемне. Юкмы? Монда йөрәкнең кызытысы бар инде әлбәттә. Үзмә нәрсәне, үзмә. Юк, әйдәгез булай. Бу менә шундый татар халык җыры. Менә татар халык һәм инде менә вариантлар бик күп булырга мөмкин. Чөнки менә бу сүзләр, алар бер-берсе белән бик еш очрый. Картуфмы бу? Хаваларда ышканда тига. Юк, картуф түгел, бу әрбәт җыры. Әрбәт. Бераз гына югарырак картуф бит ул астарак. Юк, әйдәгез бер җавап тыңлыйк. Әйдәгез. Чөнки мин бу җырны ишеткәч, менә бар бит әле нәрсәле, картуф җыры, кайдан да картуф. Бар бит Ашхабад җыры, кайдан да Ашхабад. Бар бит әрбәт җыры, кайдан да әрбәт диярсең. Ләкин әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк. Әйдәгез. Беренче сандугач белән без дөрес юлдан китмәдек. Алып китте безнең сандугач. Киләсе биремне күзәтик әле, карыйк әле, аңлашылгандыр инде беренче биремнән уйнау принцибы. Әйдәгез. Менә монда әйдәгез нәрсәләр күрәбез без? Салават күпере күрәбез. Арслан. Салават күпере. Брать бубен, брать. Юлбарыс күрәбез. Украшение татарча ничек була? Бу бу ниләр? Не турында инде. Ага.
Bu abilar ayı, abilar. Күпер юк. Köpür yok, salavat kına demek. Салават кына. Siz basıp koyuyoruz yani, mene kadar bilesiniz mi nişik bular? Mene bir komanda şolay, mene köpür yok, mınsı bitinde abilar. Deyip sileşip oturur da tigiller bularını, sözlerinden, fikirge kilerler, hem tizgine tüymege basıp alırlar da direce yok neyteler. Şuna göre... Юк. Фикер. Так, обыйлар деген алабыз абай. Abilar, Күпер юк. iki abi. Bir taptırgın abi. Demek abi. Обый, аха. Abi. İkinci resminde. Indi köpür. Салават күпере. Әйе. Салават күпере. Мындай күпер юк. Aha, mende köpür. Mene ekranın tüyağında bulsanız, elle kaşan bilgen bulur ediniz. Biz bildik. Biz bardık. 1, 2, 3. Салават абый. Diler. Diler. Abay. Salavat abay. Diler. Şunsa көңілсіз. Юкмы? Енді жамағат, әйдегіз біріз жауапына ишітіп қорегенде біз нешік болып шықтысың енді бұл. Әйдегіз сехте бар. 18'deki yürek falan şulay türensiz. 18 yaşlı kızlarına Abey. Salavat abey. Diler şunsa көңілсіз. Demek cemaat bunday hal buldu biteli. Hazır biz sizning bilan oralaşaydık, siz intimege baskan ediniz. Onlar bastılar, men de onlarga bırıldım degandagina onlarga sizde bermegeniyim. Sizde jırlap jiberdiniz, onlar da jırlap jiberdiler. Men endi mana shunda o'rtada bo'lgan uchraqda sizde jırlay boshladingiz. Onlar da ele shiratdan alda jırlay boshladilar. Demek şutiki birisi bulayın deyki gezge de bir bal. Dostlar. Nişte. İse birge bir, hem bizning tağın bir birimiz var, ixtibar, qoraymiz. Step, siz bastınız, Мен бас екенін білем, бас иденлері бүгілсін деген сөздерді білем. Демек, үмі гүлсін бұла енді. Неше бұл? Бас әлі, жерлей аласың? Бас әлі, үмі гүлсін, иденлері бүгілсін. Basуыңда şandalara kıvrılsın. Нәрсе соң өмі күлсін. Сен айттың, үмі гүлсін. Сіз айттыңыз. Бас әлі станокка Но бас бар. Но бізден шул вариант. Шул деп ойлайсыз. Sizde başka variant деп білем. Bizde hazır Siz бас қойған едіңіз бетін? Әйе, бас қойған едіңіз. Бию, нақ, шиклеуік, имен. İmen. No bitinde manda imen bulgaç. İmen. Siz imenle evet kuşatıyorsunuz. İmen nақ bulalım. İmen, iden. Нәрсе, Карим, сен бай еткенің, бірінші рәсімде ыстып бейлер. Тимер иденler керек. Tıpır bir yerge, timer idenler kirek. Tıpır bir yerge, timer idenler kirek. Timer idenler üstüne hatfe palaslar kirek. Timer idenler üstüne hatfe palaslar kirek. Hatfe palaslar üstüne. Mene bunda timer isteller kirek. Timer isteller kirek. Tegesi anık imen idenler kirek. Amısı timer isteller kirek. Anlaşıldı indi jereken, indi sizniki de anlaşıldı cevap yok eken. Aydagiz dürüst cevabını işitip var egeler. Bay yaşayanlar bular, hatfe palaslar bilen. Timer'e praktikini yaşayanlar, Timer'den. Мәңгілікке болсын деп түзегендер. Демек, жауап дұрыс, һәм сізге бір бал, һәм демек, 2-ге бал. Жауап дұрыс, һәм сіздің командаға бір бал, есеп 2-ге 1 инді әлігі турда. Һәм шуның білен әлігі тур ақырына яқынлашты. Келесі турыбыз орттан алға деп атала. Хәзір біз жырларны кириге әйләндірәбіз, һәм енді командаларға тыңлаташақбыз. Әлігі жырларының оригиналларын жырлап берген команда, дірі жауап берген команда түймеге басып әлбәтті. Олар есебіне 1 бал істелі. Әйдегіз сіздің ишіту сәлетлеріңізні де, сұлухны деп әйтегенде тыңлап текшіріп қорегелі. Кеттік, бірінші берім.
Саубулашу жыры. Жыры неше керек аны? Юллар көтә мине, юллар көтә шуңа Китем, айырылу бізден бигрәк ауыр икән. Кім жырлый бұл очрақта? Гүлназ Асаева. Гүлназ Асаева. Бик яратып башқара бит ул аны. Бик яратып башқара. Гүлназ менә кайда булса да әлеге җырны җырлый. Димәк, җәмәгать җавап кабул ителде. Һәм әйдәгез дөрес җавапны ишетеп тыңлап барыйк. Сіз жырлайсыз да менен Эльвира? Бик матур жырлайсыз. Гүлназ Асаева. Жырлай бик матур. Жырлайсыз да? Юк, Ну театраллар бит университет. Үзем өчен. Үзегез өчен. Менә гомумән бүген сез килдегез дә әле Кореев театры. Уйлап куйдым әле ни өчен сиңа сезгә карап тордым да, ни өчен сиңа әле мин Кореев театрына йөрмим дип. Йөрергә кирәк дигән фикергә килдем. Көтеп калабыз сезне. Бүгеннән беләсез инде. Керим, син театрал бит инде, шәкерт апушта, бик күп сәхнәләрдә уйныйсың. ТНВда күренгәлисең, шаяндан төшкәнең юк. Шуңа сорыйсым килә, менә театр буенча, театр белән барасың киләме? Сине хәзер менә Ну, театральныйга мин точно кермим. Нишләп? Музыкальныйга кермим. Әйбәт. Музыкаль артистларда безгә бик кирәк. Көтеп калабыз. Алтында уйла, безгә килерсең. Ну син театральный база бар бит инде хәзер. Бар. Ярар. Димәк, аңладык, син күбрәк музыка белән. Ну, иҗат юлы буенча барасыз. Барасы ярар, аңлашылды. Ни генә булса да, бар юлың синең урман кырлары аша үтә. Димәк, җәмәгать исәп 1-0. Һәм икенче биремне тыңлап барыбыз шулай әйләндерелгән җырны. Сәлам юлым, төлән. Сәлам юлым сиңа. Кой, берсен сайла инде. Юк. Ришат Тухатуллин бу, булмаса. Ага. Свежий. Тагы тыңлап алайык. Я. Ярим, брат сөйләшеп алганнан соң бая ачылып китте дип әйтәм сиңа. Ул түгел дип әйт. Әйтмәдем мин аны. Исенә күзегездән аңла. Шулмы җавабы? Ул түгел. Тагы бер тыңлайык. Әйдәгез тыңлыйк. Мәтә утамак. Тегесе булмаса, монсы дип әйтмәкче булсам. Да, точно ул. Димәк, Каяу шыгылар. Кой арада тыңлап өлгергән. Егет бит җитез. Шулай, шундай булырга тиеш татар Егет җегетләр. булса ут булсын. Ут булмаса юк булсын дип әйткән татар халкыбыз. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк. Ул музыкасын гына белә, җырлы сүзләре белмәй. Димәк, исәп 2-0 әлеге турда бу тур сезгә җиңелеп бирелә әле. Әйдәгез сезгә дә симит музыкант Амелия. Җырны саксофонда булайга да уйный аласың. Дөрес әйткән булсам мин саксофонда. Хәзер без сезнең өчен җан атабыз. Әйдәгез. Мин дә синең Юк инде, юк. Бездә алай түгел. Әйдәгез ихтибар киләсе биремне тыңлыйк. Хәтта менә синең уйлап торганыңа да сокланып карап тордым. Әйдәгез булай Рафаэль Сахабиев та түгел, Таһир Якупов та түгел, Хәнәфи Шайдуллин да түгел. Ләкин менә Хәйдәр Бигичев белән нинди җыры? Тагыркат.
Енді Хайдар Бегешев екенін білгеш тыңлағандағы мен башқа түрде тыңлайсың, еме? Қызға бағышланған жыр, бек матур қызға. Yoqмыз жауап. Сіз енді оны ешітсәгіз. Мене шуды жеңел жыр ол. Аны әйлендіріп кіне болмай. Айдағыздыр жауап. Басы янаша, сила бекті келіша, милеуша. Нендей мотор сөздер бейді? Аңлауымша, әлігі жырны фотограф жазған. Çünkü қойын білен бас әлі. Сима бекті келіше, әзір. Демек, Иса, әлігі өзгермеді. Келесі биремні тыңлап барайыз. Пам-пам-пам, шаба поезд, шаба Филюс Кахыров. Точно. Туған яққа таба. Әнеге пам-пам-пам. Потому что она надо не раз ансамблевый, там пам-пам-пам-пам. И пам-пам-пам. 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 Я на сказал. Демек, әдегіздер жауап таңлайбыз. Филюс Кахыров. Именно баян. Ғадетте тігіт ауылға шылай қайтасың енді жылы-жылы әліге жырны тыңла. Бұл тігі ауылға қайта тұрған жырларының бірсі әнің Зілфат Хакимовтың «Изге жер жыры». Менде міне бұл. Демек, дүріс, пам-пам-пам, сізге бір бал кетірді. Исәп, 3-0. Қайырлы кеш. Айдагіз. Тағын бір біріміз бар әлі. Бәлкі сіз аны білірсіз. Мұнда пом-пом-пом yok еді. Adrian Dingus. Adrian Dingus, güzel Dingus, ay güzel Dingus. На вокале Sazımla oynadım. Sen sazımla Да, сен сазаны. Sen sazыңды oynadın. Өтті айылар, өтті айылар. Шулай, сен жырлайды. Амелия, но нишек индесі, әлігі жырны, башқарып, еріп, мұнда келіп, жауап қабыл етілді, әдегіздері жауабын тыңлайбыз. Амелия қошылып жүрбей ал әлбет. Sen sazımla oynadım. Ninde kaçırdı beni. Olmadı yaşlılarım. Bakşanındır düşmanında. Nil oturdum tınladım da. Nilsiz yaşlılığımı Şolay. Sazımda oynadım. Demek cemaat, İsep 4-0 әлі жеңеміз тұрды. болғай. 4-0. Сынды тұрыбыз ғана қалып бара. Әлігі турда мен енді бая бик тантаналар әуішті айтып қойдым да, кім турында жырлайбыз деп атала деп тұр. Ләкин мұнда кім турында жырлайым болып шыға енді, чөнки мұнда бір кішігіне башқара. Сіз енді тыңлап, кім турында әлігі жыр язылғанын білерге тиіш боласыз. Һәм зур
халкыбызда мәшһүр шәхесләр турында без гадәттә җырлар иҗат итәбез. Әзер булсагыз, игътибар белән тыңлыйбыз һәм киттек. Пенза якларында туып, Казан яулыйм диеп килә. Тик дуамал җанлы булып, мәдрәсәне ташлап китә. Мин үз юлым табармын дип шулай артист булып китә. Атказанган артист була, моны сирәк кеше белә. Самарада баш режиссер, аннары Орынбурда, Әстерханда театр кора һәм кайта ул Казанга. Драма һәм комедия театрын 33-тә булдыра. Гомумән бу Мишәр егете барысында булдыра. Әйе. Мишәр егете. Әйе. Пенсадан. Пензадан. Оренбургта булган. Оренбургта булган. Пензада туган. Пензада туган. Вариантлар юкмы? Юк. Бик яшьли үле. Драма һәм комедия. Драма һәм театры. комедия театры оештырып җибәрә. Үзедә актер була. Драма һәм комедия театры. Драма һәм комедия театрын оештыра. Драма һәм комедия театры. Ильяс. Камал. Юкмы җавап? Дөрес җавап игътибар экранда. Безгә бик оят. Бу җәмәгать. Кәрим Тинчурин. Кәрим Тинчурин. Кәрим Тинчурин җәмәгать Пензаның Таракановка авылында туып. Менә шулай. Инде Бик оят. Япония шпионы дип әйтәләр. Күз алдыгызга китерегез шул кешене. Ничектер. Димәк, бер кемгә дә булмады инде. Киләсе шәхесне белергә тырышабыз. Игътибар белән шулай ук тыңлый алабыз. Казанда туа бу малай әтисе тире эшкәртә. Тик яшь чаклары аның түбән Масрада үтә. Аша районына сымрак кабат Казанга. Касыймия, Госмания, әле булай гына түгел Мөхәммәдия, Халидия. Аңлыйсызның башыгызда килгәндер менә шундый уй. 20-нче йөз башына подходит бит почти любой. Ярый дәвам итик, дуслар, тик бу күп укый, бик күп яза. Бәхетсез егет, эш бәдбәхет, үзе китап бастыра. Тукай белән берлек яшин журналы чыгара. Әйе, эше күп булса да бераз гына шумара. Тәрҗемәче, шагыйрь, каллиграф һәм драматург әлбәттә. Театрга барулар һаман безнең йөрәктә. Галискар Камал. Галискар әфәнде Камалетдинов. Һәм инде дөрес җавап әлбәттә Галискар Камал. Димәк, исәп бергә ной, афәрин. Һәм инде әлеге мыйыклы әфәнде безгә һаман да театрны саклагыз дип карап торасызмы? Инде безнең тагын бер бирем игътибар белән шулай ук тыңлый алабыз. Чын исеме Миңлебай, Хәйруллин булган диләр. Кариев. Габдулла Кариев. Габдулла Кариев. Тыңлыйсы килгән иде. Ну, сезнең ишеңә инде әйдәгез җанадам. Кариевны куегыз әле монда. Ул булганда бит кызыграк шулай. Чын исеме Миңлебай, Хәйруллин булган диләр. Тик икенче исем алган шунсында бит белмиләр. Мурасада туып үсә Норлат районына карый. Әҗаекта укыганда аның дусты Мытыгый. Аны Новгородка китә, артист тормышын башлый. Иң беренче спектаклен Уральскийда куйдыра. Почти якташ бит ул минем, ну Миңлебай булдыра. Иң төп рольләрне башкара. Ул режиссер да әле. Аның исемендәге бина шәһәребезнең яме. Менә шундыйрак җәмәгать. Һәм рәхмәт сезгә Кариев театрына шундый яшь буынга безнең Шаян ТВ кебек безнең белән бергә бер өлкәдә керешкәнегез өчен. Ничек кенә булмасын соңгы тур исәп бит барыбер 3-6. Шулай итеп безнең Эльвира Җаббарова һәм Карим Галиев бүген әлеге тапшыруыбызда җиңү яулыйлар. Котлыйбыз. Рәхмәт. Инде без сезгә уңышлар телибез. Кайларда гына булса да, нинди өлкәләрдә генә булса да. Инде без сезнең белән саубуллашабыз һәм киләсе очрашуларны көтеп алабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.